Нәни уста чемпионаты районда беренче тапкыр оештырыла. Чараның максаты балаларга кичи яшьтән үк киләчәктә сайлаячак һөнәрләр турында тулырак мәгълүмат бирү, талантлы балаларны ачыклау. Чемпионат ресторан сервисы, чәч-тараш остасы, мәктәпкәчә тәрбия һәм пешекче һәм кондитер номинацияләрендә оештырылган. Бу елны безнең 5 компетенция сайланылды. Ул инде безнең мәктәпкәчә яшьтәге тәрбия бирү, поварка һәм кондитер, ресторанный сервис һәм парикмахер компетенциялары буенча балалар уңышлы чыгыш ясыйлар. Миләшкәй балалар бакчасында узган пешекче һәм кондитер компетенциясендә катнашучыларны бакча балалары сәламләде. Ярышта Миләшкәй, Кояшкай, Ләйсән балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр үзара көч сынашты. Балалар пешекче һөнәре турында сөйләделәр, икенче практик өлештә салат һәм сэндвич ясадылар, өченче өлештә әзер ризыкны презентацияләделәр. Кондитер номинациясендә әзер кондитер эшләнмәсен бизәп күрсәттеләр. Миләшкәй бакчасына йөрүче Алия Гарипова бу һөнәрне әнисенә ошарга тырышып үз итә икән. Әлеге бәйгедә безнең бакчадан Гарипова Айгөл Ринат кызы катнаша. Әлеге пешекче һөнәренә аның мәхәббәте әнисеннән күчкән, чөнки аның әнисе дә пешекче булып эшли. Бу бәйгедә инде ул үзенең салат ясау, сэндвич ясау, коктейльләр ясау буенча осталыгын күрсәтәчәк. Катнашкан һәр балага диплом, медаль һәм истәлек бүләге тапшырылды. Наиля Салахова, Тинар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.